إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр берегезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан, ягъни үлүдән сакланыгыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдән Мәдинәгә күчкәч, андагы җәмгыятьне, андагы халыкны тәрбияләү эшенә алынды. Һәм аларны Аллаһы Тәгаләгә дөрес итеп гыйбадәт кылырга өйрәтү белән бергә тормышта яшәргә өйрәтте. Үзара мугамәлә кылырга өйрәтте. Һәм Абдуллаһ ибн Аббас сөйләвенчә, сөекле пәйгамбәребез Мәдинәгә килгәндә, Мәдинә базарларында зур проблема бар иде. Нинди? Алар кешегә үлчәп биргәндә киметеп бирәләр иде ди. Ягъни тиешеннән киметеп бирәләр иде. 1 килограмм дип әйтсә, ул 1 килога тутырмый була безнең телдә әйткәнчә. Һәм бу зур проблема иде. Ни өчен? Чөнки кешеләрне алдылар иде. Кеше хакын бирсә дә, ул кимегән хәлдә алды. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә Мутаффифин сүрәсен иңдерде. Киметүчеләр сүрәсе. Киметеп бирүчеләр, әзәйтеп бирүчеләр. Урысча ул инде килә обвешивающий дип килә. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы сүрәнең иң беренче аятында бик куркыныч кисәтү ясады. Нәрсә дип? Вайлун диде. Горе. Хәсрәт булыр диде. Кайгы хәсрәт булыр диде. Газап булыр диде. Кемнәргә? Аллаһ Тәгалә кемгә әйтте бу сүзне? Һәм шуннан соң Аллаһ лил мутаффифин диде. Кешеләргә әйберне сатканда киметеп, әзәйтеп бирүчеләргә диде. Бу бик зур кисәтү булды. Һәм бүтән иманга килеп барган мөселман халкы уйланды, тукталы. Без бит базарда кешеләргә киметеп бирәбез, алдап бирәбез. Аллаһ Тәгалә зур газап, кайгы хәсрәт белән янады ди. Аятның дәвамында, аятлар 2-3 аятларда Аллаһ Тәгалә сурәтли, сыйфатлы, нинди киметеп бирүчеләр һәм әйтә: "Аллазина изакталу алан-наси", алар ди кешеләрдән үзләренә алганда ястауфун, тутырып алалар. Киметеп алмыйлар. Кая, тулдымы минеке? Дөрес итеп бирәсеңме ди? Тутырып алалар, диешенчә алалар. Ва иза калухум ау вазанухум юхсирун. Ләкин үзләре кемгәдер сатканда, үзләре кемгәдер биргәндә киметеп бирәләр ди. Карагыз. Үзләренә алганда тутырып алалар. Базарда сатучы оптовыйга барганда бүтән әйберне тикшерә, главный мин алдамасыннар дип. Тулдымы ди 20 килога?
50 килога, 100 килога тулдымы ди, һәрберсен тикшерә. Шул оптовыйдан алганны пакетларга салып, кешегә сатканда, бераз гына җайлы, майлы, тик киметә. Менә шулай иттереп, Аллаһ Тәгалә буларны сүрәтләде. Бүгенге көндә без яшибез 21 гасырда. Һәм кайбер современный замана балалары өчен бу базар мисаллары бераз гына гади, примитив булып тоелырга мөмкин. Без бит инде бүген хәзрәт 21 гасырда яшибез. Biz bit инде хәзер андый базарларда йөрмибез дип әйтергә мөмкиннәр. Җәмәгать, беренчедән кемдер хәзер безнең балалар күбебезнең бәлки базарның нәрсә икәнен дә белмиләрдер. Белмиләрдер. Ни өчен? Чөнки базарлар үзгәреп килә. Синең балаңның базарга барганы юк, ләкин телефонда маркетплейстан чыкканы юк. Озон, Wildberries'та утыра, башкаларда утыра, аның хәзер базары башка. Кемдер торговый центрга йөри, Дубай мол, Казань молга йөри. Шуңа күрә базар ул шул ук базар инде. Ләкин аның сурәте, кыяфәте бераз үзгәреп китте. Шулай бит. Мондан 100 елдан соң бәлки тагын ул бөтенләй башка булыр. Бу беренчедән. Икенчедән кемдер әйтергә мөмкин, бүген андый проблема бар микән? Бүген лентага керәсеңме, пятерочкага керәсеңме, сиңа кирәк товарны аласың да үзең үлчәүгә, электрон үлчәүгә барып, граммнарына кадәр үзең үлчәп, кассага барып, дөрес итеп түлисең дип әйтергә мөмкиннәр. Шулай бит. Ләкин җәмәгать, кешелек ишәкләрдән электромобильләргә менеп утырса да, ишәкләрдән төшеп, базардан молларга, маркетплейсларга күчсә дә, тормышның төп кагыйдәләре һәр вакыт дәвам итә. Изгелек явызлык белән көрәшә. Дөрестлек ялган белән көрәшә. Дин, динсезлек белән, намус, оят дигән әйбер, нәфис белән менә бу көрәш, базарлар кыяфәтләрен үзгәртеп торсалар да, менә бу көрәш дөнья беткәнче барачак. Иблис, шайтан дөнья беткәнче хезмәт итәчәк. Карагыз, Аллаһ Тәгалә базардагы сатучыны мисал итеп китерде. Һәм нәрсә диде? Әлләзина изакталу алан-наси, кешедән алганда тутырып ала ди. Ә кешегә биргәндә киметеп бирә ди. Менә бу әйберне әйдәгез базардан чыгып бу кагыйдәне тормышның һәрбер юнәлешенә куеп карыйк әле. Һәрбер безнең мугамәләбезгә кайда нинди отношенияларыбыз безнең бар, ул эштә, оешмада коллегалар белән булсынмы, ул өйдә ир белән хатын арасында булсынмы, базарда каядыр кардәшләр белән эш иткәндә булсынмы, кая гына булмасын. Әйдәгез шушы аятны, ике аятны куеп карыйк шушы тормышның һәрбер кысасына. Гаиләдә. Җәмәгать, без ирләргә һәр вакыт үзебезнеке кирәк. Ә хатыннарның үз кайгысы. Никахта мин башта сөйлим ирләр хакын. Нәрсә ул ир хакы? Это права мужчины перед женой, права мужа перед женой. Мин моны сөйлим кемнәргә? Мин моны сөйлим хатыннарга, ләкин хатыннар мине тыңламый, ирләр тыңлый. Машалла. Менә битә. Аллаһу акбар. Кемдер бүлдереп, хәзрәт, тагын бер әйтәле, минем хатын ишетмәде бит моны ди. Хатыннарга кызык түгел ул. Аларга икенче өлеше кызык вагызның. Хәзер хатыннар хакына керәбез. Бүтенесе уяна, бүтенесе елмая башлый. Шуңа күрә һәр кемгә үзенеке кадерле. Һәр кемгә үзенеке кадерле җәмәгать. Һәм һәр кемнең гаиләдә ирнең үзенең яраткан аятлары, гаилә мәсьәләсендә хәдисләре бар, хатыннарның үзләренеке. Әгәр дә biz әйтсәк, хайрукум ли әһлихи, сезнең арагызда иң яхшыгыз үз гаиләсенә яхшы булганыгыз. Шуңа күрә пәйгамбәрбез хатыннарына иң яхшы булган дисәң, бу хадис шул хәтлек безнең хатыннарга шуй. Машалла, чөнки монда пәйгамбәрбез ирләрне өйрәтә, гаиләгезгә яхшы булыгыз дип. Әгәр дә без пәйгамбәрбезнең ирләргә яный торган куркыныч хадисләрен алсак, син гаиләңне үз кул астыңа алдыңда аны ашатмыйча, ишертмыйча халак итсәң, гынахлы буласың дисәң,
бу безнең хатыннарга бик ошый. Безгә бик кайвакыт ошап бетмәсә дә. Әгәр дә без хатын-кыз кәкере кабырга бит инде ул егетләр, синең өчен генә тураймый бит ул дисәк, бу хатыннарга шул. Әгәр дә без хатыннарга ирләрнең хакы турында сөйли башласак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ничек итеп сәҗдә кылдыртыр идем диде. Ир хакы әти, әни хакыннан да зуррак. Ир сүзеннән башка, ир ризалыгыннан башка хатынга җәннәт юк диде. Буларны укый башласак, без абьюзерлар булабыз. Biz zalimler, biz kişilerini nindidir yavuzlukka şakıra tırgan, какой-то kıllukka şakıra tırgan kişiler bulabız. Şuna küre cemaat, gailede de biz kürebiz. Üzüne alganda tuturup aladı. Birgende de kim etip beredi. Şuna küre ir, eğer de hatınından yaxşı muamele kıtsa, üzü hatınına yaxşı muamele kılsın. Hem kıyamet gününde irler nerse için cevap verecekler birinci şiratta. Хатыннарының хакы өчен җавап бирәчәкләр. Хатыннар ирләренең хакы өчен. Нигә без үз хакыбыз өчен борчылабыз күбрәк? Кыямәт көнендә бит күбрәк үзең өчен түгел, аның өчен җавап бирәчәксең. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтәләр, кызын кияүгә биргәч, кичкырын кияүенә илткәндә дуга кылды диләр. Минем кызымны хәерле хатын итсәң иде дип. Бездә кызны биргәндә хәерле кияү булсан иде инде ди. Аның кызы фәрештә инде. Анда 100% гарантия, никаких других вариантов. Аның кызы фәрештә. Һәм шуңа күрә кызына бәлки кылып та бетермейдер. Кияү өчен яхшы хатын булып җәннәткә керсә иде дип түгел кызына, кияүем яхшы булсын инде ди. Кияүен малайын фәрештәсен тормышка затуш әйтә. Килен генә әйбәт булсын. Минем малай әйбәт бит инде. Әйбәт бит инде ул. Менә килен белмим әле ничек булыр ди. Шуңа күрә һәркем үз хакын һәркем үзенә алганда тутырып ала, биргәндә киметеп бирә. Остаз шәкертләр. Субханалла, исламда остазлар хакы бик зур. Риза Фахриддин әйтә, элгәре заманнарда ди, остазның өенә аяк сузмадылар ди. Карагыз, кыйблага аяк сузма дип әйткәч, кайбер җегетләрнең ачулары килә. Ул әдәп, кыйблага хөрмәт, ул харам түгел кыйблага аяк сузу. Ләкин ул әдәп. Әдәп дигән әйбер, кыйблага хөрмәт дигән әйбер. Остазларның нәрсә өйләренә аяк сузмадылар ди. Шуңа күрә алар галим булдылар ди. Остазыңны хөрмәт итә белмичә, галим була алмыйсың. Бу остазлар хакы. Шәкертләр хакына килгәндә, нинди зур әманәт куйды динебез, остаз булу. Кешегә хакыйкый гыйлемне ирештерү, аны аңлату, түгел анда чыгып китап укыдың да аңласалар, аңламадың. Шуңа күрә җәмәгать остазныкы да зур, шәкертнеке дә. Bir елны йөрдем бик күп мәктәпләргә. Алдым Риза Фахриддинның Субханалла җәмәгать, шундый яхшы китап. Шәкертлек әдәбе дип атала. Шәкертлек әдәбе. Аны бөтен мөселманга укырга кирәк. Аны бөтен мәктәпләрдә укытырга кирәк. Ул моннан 100 ел элек шундый гади иттереп, хәтта балалар өчен дип әйтсәң дә була язган шушы китапны. Менә шушы китапны алдым да вагыз ясап, мәктәпләргә киттем. Иң беренче башладым, минем каршымда утыра бер 15 укытучы һәм бер 200 укучы. Иң беренче мәйтәм җәмәгать остазлардан башлыйк әле дип, остазларның шәкертләр каршында бурычын сөйләдем. Аннарысын күчтем шәкертләргә, укучылар ничек зурларга тиешләр, ничек хөрмәт итәргә тиешләр, ничек итеп Аллаһ аларга билемне ача, әгәр дә алар остазны хөрмәт итә белсәләр. Ахырдан чәй эчкәндә укытучылар әйтәләр: "Беренче өлеше әзрәк бераз нирәк булды инде, хәзрәт. Но икенче өлеше шәп булды. Менә икенчесеннән башларга кирәк" ди. Шуңа күрә һәркемгә нәрсә, һәркемгә үзенеке кирәк. У каждого свои права, һәрберсенә якын. Җәмгыятьтә бар җитәкчелек, бар халык. Әгәр дә халыкка килсәк, алар инде җитәкчеләргә яраталар җиткергә. Һәрберегез көтүче, үз көтү өчен җавап бирә, сез җитәкчеләр җавап бирәчәксез. Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһтан куркыгыз. Әлбәттә бу хадислар бар. Бу хадислар бар. Гомар ибн Хаттаблар ничек курыкканнар, ничек итеп галиләр курыкканнар җитәкче булырга, чөнки аның өстендә чыннан да зур бурычлар тора. Ил, халык язмышы. Аллаһ Тәгалә куйган. 2 кешегә генә җитәкче булсаң да Аллаһ каршында җавап бирәчәксең. Ничек гадел булдың, ничек башкасы. Ләкин җәмәгать җитәкчеләргә сорау каты булган кебек, халыктан сорау булмасмы? Халыктан да сорау була. Шуңа күрә халыкның итагате, аларга ярдәм итү, аларга изге дуга кылу эшләрендә
Аларга әгәр дә синең гыйлемең җитсә, хәерле киңәшеңне бирү, аларга ярдәмче булу, һәм башка, хәтта җәмәгать бер көнне җыелдык җитәкчеләр, государственный җитәкчеләр һәм җыелдык остазлар, дин галимнәре. Һәм фикер алыштык. Шунда нинди бик яхшы фикер булды. Менә җитәкчелек, үзебезнең Татарстанны алсакмы, Татарстан җитәкчесе шәһәр башлыклары булсынмы, Аллага шөкер, бүген күп эш эшләнә. Кешеләр илдә ыгы-зыгылар булса да, сугыш хәлләре булса да, бүген һаман юллар салына, парклар ясала, мәктәпләр төзелә, тырышалар. Һәм шунда бер остаз сорау бирде. Ярар, сез моның өстендә эшлисез ди. Ә моны халыкка сез ничек аңлатасыз ди? Халык аңлыймы моны ди? Дөньяда нинди ыгы-зыгы барганда да сез тырышасыз, мәктәпләр төзелсен, бакчалар төзелсен, юллар ясалсын. Шундан да бит җәмәгать, карагыз, күпме юллар төзелә. Моны ничек аңлатасыз ди? Шуннан соң әйтәйин, менә безнең шундый компаниялар бар, шундый журналистлар бар, моны аңлаталар ди. Шунда бер остаз бик кызыклы сүз әйтте. Карагыз ди, әгәр дә халык ди, шушай берне күреп шөкер итмәсә, Аллаһ сезгә бәрәкәт бирмәячәк ди. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ла ин шакартум ла азиданнакум. Шөкер итә белсәгез ди. Шөкер итә белсәгез, нәрсә? Аллаһ Тәгалә арттырып бирмен ди. Әгәр дә менә шушы төзелгән йортлар, биналар, урамнар, бакчалар, парклар, башка мөмкинлекләр белән, әгәр дә кешеләр шушы нигъмәтнең кадерен белергә өйрәнмәсәләр һәм шөкер итмәсәләр, Аллаһ Тәгалә бу әйберләрне туктатачак. Аллаһ ярдәмен бирмәячәк. Шуңа күрә нәрсә диде? Ла ин шакартум ла азиданнакум. Шөкер итсәгез, арттырып бирәмен ди. Ва ла ин кафартум. Әгәр дә күфрлек кылсагыз, Коръәндә күфрлек, рәхмәтсезлек монда мәгънәсендә килә. Моны күрә белмәсәгез, без бит ничек? Менә монда юл ясалмаса, һәр тишектә мэрның 2000 фамилиясе ята. Тәгәрмәч белән төшкән сайын. Әгәр дә монда чип-чиста асфальт салып куйсалар, шөкер итү юк. Нәрсә? Алар тиештиләр. Ярар, алар бит тиештиләр. Шуңа күрә монда сүгә белсәң, монда рәхмәтеңне дә әйтә бел. Миңа Төркиядә берничә җирдә күрдем, шул кадәр ошады. Юл салалар һәм зур плакатлар куялар. Юлларыбыз мүбәрәк булсын дип. Асфальтларыбыз мүбәрәк булсын дип. Кеше дуа кылсын, рәхмәт әйтсен Аллаһка, шушындай җитәкчеләр булган, шундый шәһәрдә яшәгәнгә. Чеп китегез. 50 чакрым Татарстанның теге ягына күресез, анда йөргән кешеләр күреп торасыз. Шулай бит. Менә шуңа күрә ике яклы. Кешегә биргәндә, сораганда әйтәбез, бөтенесен бир дибез, ә бирәсе булса, бирәсебез килми. Шулай бит, бирәсебез килми. Шуңа күрә җәмгыятьтә дә бу проблемабыз бар. Ә ни өчен шулай җәмәгать? Ни өчен шулай? Чөнки һәр кемгә һәр заман үз нәфесе кадерле булды. Кадерле булды, һәм ул һәр вакыт шулай булачакта. Шуңа күрә без башка мисаллар да китерә алабыз. Хезмәткәрләр, оешмада коллегалар белән бергә эшләгәндә дә, базарда сатканда да, ул аятлар базарда иңсәләр дә, ул безнең җәмгыять кагыйдәләре. Безнең бөтенебезнең дә үзебезгә алганда тартып аласы килә. Артыгын да аласы килә, ә биргәндә бирәсе килми. Биргәндә бирәсе килми. Ә футболны безнең бер остаз әйтә иде. Футболны бер воротага гына тибергә ярамый. Ике командада җыелып бер воротага гына типсә, ул гаделсезлек була. Шуңа күрә сора да бел, үзең дә бир. Бүген сүгәбез эш бирүчеләрне, менә түләмиләр, менә фәлән, менә кысалар диләр. Ә шул ук эш бирүчеләр белән утырсаң, кардәшләр, менә бусы да сакаллы егетләр, бусы да сакаллы егетләр. Икесе дә сакаллы, үзебезнең мөселманнар. Без бит ике якында тыңларга тиеш. Башта киләләр, эшчеләр әйтәләр, менә без аңа эшләдек, менә түләми, менә фәлән, менә төгән. Без бит ике якны тыңларга тиеш. Без әйтәбез, егетләр аңладык. Әгәр ул чыннан да шулай булса, сез әйткәнчә, бу начар. Ярар, шалтыратабыз. Әйдә күрешик әле, кардәшләр, менә сез эш биргәнсез икән. Аларны тыңлыйсың, аларның үз хакыйкате. Шуңа күрә эшкә алучы гадел булырга тиеш. Артыгын кушмаска тиеш. Аның кагыйдәләре бар зур, аның турында зур хутбәләр, зур вагазлар, дәресләр биргән була. Әйе, ул гадел булырга тиеш, ул юмарт булырга тиеш. Ләкин эшкә алынучы да, наемный, рабочий да, ул нишләргә тиеш? Ул үзенең эшен дөрес итеп башкарырга тиеш. Әгәр дә ул мин түбә яба беләм дип, түбәсен ябып, икенче көнне су үтә башласа, ул әманәткә хыянат итте. Ул үзенең харам кертте эш хакына. Шуңа күрә түбә яба белмәсә икән, ябып йөрмә кеше башы бутап.
Аяуы білесің екен, дұрыс етіп, яп. Өзіңе япқан кебек яп. Өзіңнің үйіңе нешік тілесең, япқаннар. Шоңа күрә яп. Бұл бір генә мисал. Бүгін мен аңа бердім дей, 5 миллионлық машинамны дей. Ол біле тұрып, правилы бұзып, бәріп қайтты дей. Кім аны төлерге тиіш беруші айты? Әмәнет бит ол. Өз машинаңны сен шулай қарар едің ме? Мына ихтибар етегіз, бүгін Русшада юллар турында сөйлем. Юллар ол біздің бик көп ғауретлерін аша. Мына секіртмәді, мен неше тапқыр қарадым. Мен тоқтайым, меңа машина жалқы мәшітнікі бейт. Вақыф машинасы. Менің қырдағы бір джип тоқтады. Чүнки ол аны 7 миллион қалған жалқы. Һәм білесіз ме, кім секіртмәді тоқтамай біздің Қазанда? Дели мобиль тоқтамай. Яндекс драйв тоқтамай. Тағым нендей каршеринглар бар әлі. Алар тоқтап тұрмайлар. Менікі түгіл бит ол дей. Менікі түгіл бит ол дей. Шоңа көрә біздің каршеринглар отыла, жимірлі біті. Шоңа көрә біздің ишік тұтқалары жимірлі мәшітті. Менікі түгіл бит ол. Шоңа көрә біздің тігінде сантехника отыла. Менікі түгіл бит ол. Менікі түгіл бит ол. Шоңа көрә жәмәғат Аллах Тағала айтты, «Уайлул лил мутаффифин» дейді. Кимітіп берушілерге қайғы болыр, хасрет болыр, ғазап болыр дейді. «Аллазина изакталу алан наси ястауфун». Үзләріне алғанда бит алалар, тиішінше, әләкин кішіге бергенде кимітіп берелер дейді. «Аля язунну улаика». Аллах Тағала айтты, «Неужели они не думают ты?» Әлі алар ойламайлар ма дейді? «Аннахум мабағуθун». Алар бітті қиямет күнінде қубарылашақлар дейді. Hər кім ертемісіңі кетешек, Аллах қаршына басашақ. «Улаика аннахум мабағуθун». Алар бітті тұрашақлар дейді, тіріліп басашақлар дейді. Қашан? «Лияумин азим». Зор күнні дейді, бүйік күнні, бик ауыр күн болашақ қиямет күні. «Яума яқумун насу ли раббил аламин». Хамул күнні hər бір кіші ғалемнер хужасы қаршына басашақ. Hər бір жетекші нишік ол өзінің илі білән, дәулеті білән, шәһәрі білән, ұйышмасы білән идара итті. Нишік ол өзінің дәулеті, шәһәрі, ұйышмасы үшін, имам, мәшіті үшін нишік ол тырышты күшіннен келгенше. Көпмі дұғалар қыла шушышын алып барды. Көпмі баш қаттырды. Бүтін жетекші жауап берешек. Өзінің жетекшілік орын үшін. Hər бірсі жауап берешек. Hər бір ұстаз, оқытушы жауап берешек. Нишік ол оқытты, ғилім берді. Hər бір шәкірт жауап берешек. Шушы бүйік неғметіні нишік етіп ол алды, білім алды. Hər бір ир жауап берешек Аллах қаршында. Нишік ол тырышты. Өзінің қатынын, балаларын, нендей шартларда яшатты. Нишік етіп аларға ғибадетке үндеді, хам башқасы хам. Hər бір қатын жауап берешек. Ир хақ үшін. Нишік ол иріне итағат қылды. Нишік етіп ол ирін зұрлады, чүнки аның ғайле тұтқысы ири болды. Шоңа көрә hər бір бала жауап берешек. Әнисінің хақ үшін, әтисінің хақ үшін. Шоңа көрә мұхтарам жәмәғат, hər біріміз қайтабыз. «Яума яқумун насу ли раббил аламин». Ол күнні дей, кішілер, ғалемнер Раббысы қаршында басып жауап тұтарлар дей. Шоңа көрә нәфісі бізге берілмек. Ғаділ болық. Кішілерге бергенде де ғаділ етіп берек. Хатта ғаділ генә түгел, әзірек арттырып та берек. Юмарт болық. Хатта сәудәді, Пейғамбарыбыз нәрсә дейді? Аллах бәрәкәт берер дейді. Сатушы да юмарт болса, сатып алушы да юмарт болса дейді. Ике яқта юмарт болсын. Бар ғаділлік, мына бұл дүріслік, дүріс саннар. Бар ғаділлік үстінде әлі изгілік. Шоңа көрә қай вақыт ғаділлік бойынша сен шуның қадар тиіш болсаң да, көбірек бір қатыныңа. Көбірек бір. Сен қатын қыз ғаділлік бойынша шушылай тиіш болсаң да иріңе арттырып бір. Аллах Тағала аның әжірі hər бірімізге жете, һәм ул бір қашанда, бір кім қаршында да әжетлі қалмас. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'на бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал ғафурур рахим.